Исәнмесез, тамашачыларыбыз, biz бүген яңадан Курай турында сөйләшәбез. Элекке сәхифәләрдә мин 2-3 уемлы озын Курайлар турында сүз йөрткән идем. Бүген искә төшереп китәсем килә. Мәсәлән, хәзер минем кулда 2 уемлы озын Курай. Мондый Курайларны Нугай Курай, Теле Курай дип тә йөрткәннәр элекке вакытларда. Инде мәсәлән, элекке сәхифәдә мин таныштырдым 3 уемлы Курай. Мәсәлән, бу Курай металлдан ясалган, агач төсенә йөртелгән Курай. Аннан соң бүген без сезнең белән 4 уемлы озын Курай турында сөйләшербез. Менә ул 4 уемлы озын Курай. Мондый Курайларда уйнаганнар гадәттәгечә Мишә, Шишмә, Чирмешән һәм дә инде Шишмә елгасы буенда яшәүче мишәрләр. Мишәрләргә хас Курайлар мондый. Мондый мәгълүмат язып калган Солтан Габәши, Геннадий Михайлович Макаров та үзенең экспедицияларында мондый Курайчыларга тапылган. Мәсәлән, Нижний Абдуллова, Елхова авылларында яшәгәннәр шундый Курайчы ханымнар. Мәсәлән, Зөләфкар ханым 1906 елга ханым мондый Курайларда уйнаган, яшь чагында бигрәк тә. Аның әнисе Хөршидә ханым 1870 елга ханым, ул инде авылда атаклы Курайчылар саналган, Курайчылар рәтенә кергән. Аның гаиләсендә булган 8 бала. Аның тормыш иптәше Шәйхетдиннең ул 3нче хатыны булган. Гомумән Шәйхетдиннең гаиләсендә 25 бала тәрбияләнгән, күрәсезме? Инде Хөршидә ханым барлык кызларына да шушы Курай традицияларын өйрәткән. Әйтергә кирәк, мондый Курайлар чалкан киселешле булган һәм туры киселешле. Тел ярдәмендә һәм инде менә бүгенге көндәге башкортлар уйнаган форматта тавыш чыгара торган булган. Инде әйдәгез шушы Курайның тавышында тыңлап китик. Башта тавыш югарылыгын тыңлыйк. Мондый Курайны обертон Курай буларак та кулланырга була, һәм дә инде тулы тавышлы Курай буларак та уйнарга була. Мәсәлән, обертонны ничек аңларга була? 2 тишеген капладык. Менә бу 2 тишек ярдәмендә генә көйләр уйнарга була. Бу инде көйләр безнең борынгы озын көйләр бигрәк тә рәхәт уйнау шундый 2 уемда. Инде бу 2 уемны кушкач тулы тавышлы Курай буларак кулланырга була. Бу уемнар төрлечә уйларга мөмкин. Мәсәлән, бер-берсе арасы ераграк, якынрак булырга мөмкин. Һәм дә инде шуңа карап көйләр дә төрле булырга мөмкин. Әйдәгез, без сезнең белән хәзер шундый көйне тыңлап карыйк әле. Әйе, бу ки басалы станокка. Сез әйтерсез, бу бит крәшен кие, сүз бара мишәрләр Курай турында. Элек вакытта кайбер көйләр уртак булганнар, һәм дә инде безнең уртак традициялар булган. Инде шундый фактлар билгеле, крәшеннәр кайвакыт мөселман диненә кайта торган булганнар. Менә бу шундый очрак. Елхова авылының бер өлешендә крәшеннәр яшәгәннәр, алар инде мөселман динен кабул иткәннәр һәм монда инде безнең традицияларның уртаклыгы турында сүз бар. Инде бүгенгә Курай турында мәгълүмат җитәр дип уйлыймын. Сәхифәбезне төгәллибез. Киләсе очрашларга кадәр исән сау булыгыз.